Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты, Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленең баш балетмейстеры Райла Гарипова. Райла ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Биюченең итәкләре бию кыскара, биючегә сүз әйтмәгез. Бию стара дигән халык аваз иҗаты бар, шулай бит. Менә биюче булгачына шушы 4 еллык минем исемә төште. Райла ханым, әйтегез әле, әлеге ансамбльгә килгәндә, осталык мәсьәләсендә сез нинди дәрәҗәдә идегез? Чөнки Үзешчән сәнгатьтән килдем. Әйе. Үзешчән сәнгатьтән мех комбинатта бийдем, меховщик клубында. Аннан ары медработник клубында бийдем. Шунда ничектер ул вакытта ансамбльдә балетмейстер Нарыков Адгам Сулҗанович иде. Ул каядыр конкурста мине күргәндә әйткән, кая кем белә бер кызны ул менә шундыйдыр бию бийде, миңа бик шады ул дип таптылар мине. Минем дустым Фердинанд Гимадиев, Айдар Айла сине чакыралар ансамбльгә дип мин теге каушап киткән идем. Каушап киткән идем, бердә-бер ул әйтте, әйдә китабыз сине. Шундай син шагансың, менә ансамбльдә бер кеше кирәк иде. Ягъни бер нинди махсус белемсез. Белемсез. Ул вакытта бер нинди проблемалар булмады сезнең ансамбль. Мин фармацевтическое училище бетергән кеше. Әйе, ансы сезнең беренче белемегез. Әйе. Әйтегез әле, менә бүгенге көндә яшьләр ничек килә коллективка? Аларга нинди дә булса шарт куеламы? Аларның махсус белемнәре булырга тиешме? Әллә инде мәсәлән сезнең чордагы кебек уникаль бию остасы булган, әмма белеме булмаган яшьләрне дә алалармы? Алабыз, андый менә уникальный биюче булса, алабыз. Әлбәттә, хәзер инде безнең бик күп үзебезнең хореографик училище бар Казанда, безнең Чаллыда, без Чаллыдан яратабыз алырга. Әлбәттә, безнең мәдәни институтыбыз бар. Аннан алабыз. Кадрлар безнең хәзер бик белемле. Кайсында юк икән белем, без җибәрәбез укырга. Заочный дибез инде. Әйе. Шундый факультетларда укыйлар, зур белем алалар, олы белем алалар. Гомумән алганда, менә Райла ханым, безнең Татарстанның дип әйтик, хореография мәктәбе, сез аны бүген ничек бәялисез? Менә сезнең чорда ничек иде ул? Хәзер ялгышмасам, сез бит үзегез дә Чаллыда хореография мәктәбенең җитәкчесе булгансыз. Әзрәк беренче елларны менә анда шул хәзер ул вакытта училище иде, хәзер колледж дип атыйлар аны. Ашкан вакытта ди кешеләре юк иде. Менә Казанда бер курс җыйдым мин. Казаннан бер курс җыйып, үзем киттем анда укытырга. Менә шул курс инде хәзер күптән пенсиядә ул балаларым минем матур итеп укып чыктылар. Бик ярдәм иттем Чаллыга, ярдәм иттем. Ул вакытта мин яшь институтны бетереп кайткан идем Мәскәүдән. Белемләр зур, белемләр яхшы. Шунда мин укыттым, 1-2 ел аларның контрольдә тоттым. Аннан инде хәзер анда үзләренең бик яхшы специалистлары эшләр бара. Менә биючеләрнең бит инде аның профессиональ гомерләре дип әйтик, сәхнәдә озын түгел, дөресен әйткәндә. Ничә яшькә кадәр? Хәзер әзрәк озын айттылар. Озын айттылар. Күпме яшькә? 20 ел иде. Әйе. 20 ел. Бию стажы. Ничә яшькә кадәр була бу? Кем менә минем балалар бар, кемдер 16 яшьтән дә чыкты. Шундый булды. 38 яшьтә чыгалар пенсияга. Инде ничек әйтәм, турдан тур 40 яшьтә чыгалар. Хәзер менә әзрәк безгә үзгәрттеләр елларны, тагын кызларга 3 ел, җегетләргә 5 ел. Ягъни хатын-кызлар 43 яшьтә арттырдылар елларны. Ир-егетләр 45 яшьтән пенсиягә чыгалар. Әйе. Шулай да менә 43 яшь, 45 яшь әле бит ул тормышның инде менә чәчәк аткан вакыты име. Менә алар аннан соң менә бию сәнгатен дип әйтик, сәхнәдән киткәннән соң үзләрен кая табалар, ничек итеп тормышларын дәвам итәләр? Кемдер менә шушы юл белән китә, ниндидер коллективларда эшли, шул ук профессия буенча әйтәмче укып китәләр, шул ук мәдәни институтында укып, педагоглар булалар. Кемдер алмаштыра үзенең профессиясын, әле 40 яшьтә бит әле ул. Алмаштырып була, төрлечә бар, төрлечә. Кемдер дәвам итә үзенең профессионал ягын, кемдер дәвам итми, кемдер икенче якка кирип китә. Ну, барысы да, Аллага шөкер,
Бик матур яшиләр, элемтәдә, Ягъни бер кеше дә тормышта үз онытмый. урыннарын табалар. Ялгышмасам, сез бит Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә биюче буларак әллә ни зак биемисез, шулай бит? Сез бик яхшы беләсез. Минем биография дигән берне. Ике генә ел биедем. Ике генә ел, аннан соң инде сез Мәскәүгә китеп анда институтта укыйсыз хореография бүлегендә, аннан соң кире кайтканнан соң педагог репетитор бер 3 ел тирәсе һәм аннан соң инде баш балетмейстер менә 77 елдан башлап. Әйтегез әле, менә бу 47 ел бит инде. Шулай булган. 47 ел. Мин санамыйм. Сез, мен шуны гына әйтә алам, сез баш балетмейстер булганда, булып эшли башлаганда, миңа әле 7 генә яшь булган икән. Шул кадәр узун гомер, 47 ел әйеме. Шулай булсын. Ул менә бер коллективта эшләү, бер юнәлеш буенча эшләү. Ул сезнең өчен Кайсакта үземдә ышанмыйм. Ул шатлыкмы, аның авыр вакытлары буламы, әллә ул гел шатлыкка китеп Ничек булмасын инде? Ничек булмасын инде? Ул тормышта да була бит. Ялт иткән чак әзрәк авыр вакытлар була. Төрле вакытлар булды безнең дә ансамбльдә. Ләкин мин ансамбльдә йөрәгем, тәнем белән яратып, ул минем җыртым, ул минем язмышым. Менә ул минем гаиләм. Менә ансамбльдә. Гаиләм дидегез, менә бу ансамбльне бит әле безнең республиканың визит карточкасы да дип әйтәләр. Чыннан да бу шулай. Ул безнең милләтебезнең үткәнен, бүгенгесен, аның тарихын, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен бөтен дөньяга, үзебезнең халкыбызга гына түгел, шулай бөтен дөнья халыкларына күрсәтүче коллектив. Һәм әйтәргә кирәк, бу ансамбль ул шактый катлаулы организм. Биредә бит әле менә бию төркеме бар, хор төркеме бар, оркестр бар. Менә аның әле һәрберсенең үзенең сәнгать җитәкчесе дип әйтегез. Менә сез ничек менә иҗат процессында, иҗади эш барышында һәрбер 3 коллектив менә ничек итеп бергә җигелеп тарталар. Бик дус яшибез, Аллага шөкер. Буламы иҗади бәхәсләр? Була. Бер-беребезгә булышабыз. Ниндидер яңалыклар кертергә тырышабыз ансамбльнең репертуарында. Юк, без бик менә бер гаилә булып яшибез, бер гаилә булып эшлибез. Җитәкчеләребез. Менә без инде төркемләр, мин бию төркеме белән хуҗа инде. Аны оркестр бар, хор бар. Төрле вакытлар булды инде. Кайбер кешеләрне югалттык ансамбльдә, ул да бик үкенечле бер. Аллага шөкер, ансамбль һәр вакытта бер гаилә, бер нинди аерма юк анда. Сез бу төркемдә, без бу төркемдә дип алай юк. Без бер зур гаилә, үзебезнең бурычыбыз бар. Илебез алдында шул бурычыбызны үтәп барабыз. Моисеев, Исенбаев, Радульский, Устинов, әйеме, менә әлеге фамилиялар... Сезнең бик тәптишләп әзерләнгән. Әлеге фамилиялар, олар, мәсәлән, минем ише гади тамашачыга... Бик зур дәрәҗәле сәнгать кешеләре. Әлләни сүз әйтмәйтә дә торгандыр, теге билгеле дә түгелдер. Әмма сәнгать тирәсендә кайнаган бию сәнгатендә профессионал кешеләр өчен яхшы таныш фамилиялар, булар танылган биючеләр, танылган балетмейстерлар, хореографлар һәм сез Мәскәүдә укыганда әлеге шәхесләр сезне укыткан. Шулай бит? Әйе. Менә димәк, минем шундый байлык булды. Димәк, алар булачак менә татар биючесенә нигезне алар салдымы сезгә? Әлбәттә Мәскәү салды. Әлбәттә шул зур шәхес кешеләр салды. Минем беренче балетмейстер профессияна өйрәтүче кеше Ростислав Захаров. Хәзер әйтеп, турыдан әйтеп, Бахчисарайский фонтанның куйган режиссеры, балетмейстері. Менә беренче елларда 2 ел ул укытты. Ул инде бик зур яшьтә инде, ул индаңлыклы кеше иде. Әлбәттә, Моисеевның кызы белән бергә укыдык без, шуңа күрә бик элемтәдә булдык ул кеше белән. Аның педагоглары безне өйрәттеләр. Моисеев үзе без просто барып кына карыйдыр, аның белән элемтәдә буладыр. 86
6 елда ул безгә татар ансамблена беренче урын бирде. Ну, ул түгел инде бөтен комиссия белән. Без бик матур итеп җиңеп кайттык Мәскәүдә менә үзебезнең чарада килгән коллективларны. Шуңа күрә ничек әйтәм инде, Мәскәү ул бик зур файда бирде менә укуда. Менә алсын әйтә алмыйм, ничек бездәдер. Казан Мәдәни институты, ансы хәзер бик ничек әйтәм инде. Зур шәхесләр юк укытуда. Минемчә. Аннары укы хәзер калды 4 елга гына. Бакалавриат. Без тулайым 5 ел укып һәр көнне шул халык биюе, классика бию, бөтен биюләрне әйтеп бетерә алмыйм. Барсын шул балетмейстер эшләре һәр көнне иде. Монда институтта безнең сирәк. Алай ук төпләп укытмыйлар. Менә шуны беләм. Но анда да әзрәк диплом икенче турлы чыга. Бездә бит режиссура балета, балетмейстер, педагог дигән диплом. Минем чыгышым. Әлбәттә, Мәскәүдә ул 70-нче еллар анда инде сәнгать дигән нәрсә бик зур, бик югары дәрәҗәдә иде, конечно, без бик матур коллективлар күрдек, бик зур шәхесләр белән эшләдек. Менә татар биюе дигәндә, Райла ханым, без әйтә алабызмы, кемнәр нигез салган татар биюенә, кемнәр җентекләп өйрәнгән безнең татар биюен? Мәсәлән, минем төтелешемдә 2 фамилия мин таныштым. Аның берсе Фәйзи Гаскаров, берсе Гай Тахиров. Менә шушы 2 кешегә генә таянып калабызмы без? Әлбәттә, иң таяныш мин әйтер идем Гай Тахиров. Димәк ки, менә ул кеше безнең бөтен хәрәкәтне, бөтен татар биюенең хәрәкәтләрен китапка чыгарды, беләсезме? Менә ничек уйлап чыгарганын, бәлки шулай да булгандыр. Без бит инде анда гына өйрәндек. Күреп кенә ул китапларны. Ул чыгарды аны 60-нчы елларда. Менә шул китапка таянып, бөтен кеше дә әле татар биюен шуннан ала. Менә аның хәрәкәтләре шул ук чалыштыру, бурма, үкчә баш, бөтен әлбәттә тагын да аерылып карасаң, безнең шул Чувашта да бар ул чалыштыру дигән бурмасы да бар. Шул ук хәзер әйтәм, Мари биюендә дә, Урдмурт биюендә дә алар бар. Димәк ки, без бит менә бу тирәдә бергә яшәйбез. Кем белә аны? Каян чыккан? Ул чиста татарныкымы, Мариныкымы, Чувашныкымы? Яны әйтеп кенә булмый. Яны әйтеп булмый. Менә мин бер Мин әйтә булмыйм, әйтә алмыйм. Мин бик күп кирдем. Гай Хаҗич, ул 50-нче еллардан, ул үзе бит оперный театрда эшләгән кеше. 50-нче елларда ул менә шул фольклор экспедицияларга йөри башлады. Аның бер бик таныклы, бик искиткеч биюе Казан кунаклары. Менә анда ул Сибир татарларын куйды, Астрахан татарларын, Бондюк татарлары, Оренбург татарлары, Казан татарлары, менә ул җыеп, менә ул бик күп, ничек дип әйтәм инде, бик күп яңалыклар кертте безнең тарихка, безнең бию тарихына. Шулай дип әйтәм. Фәйзи абый, ул монда ничектер килеп кенә куйган Казанга биюләрне, ансамбльдә бар безнең аулагылар, аның айрым биюләре, Фәйзи абыйның. Мин аларны Аллага шөкер күрдем. Тахировны, Фәйзи абыйны. Ананар бер үзенчә, ул балетмейстер да түгел иде. Хәзер әйтәм, Калимуллин, Әхмәт Калимуллин. Ул менә, ул куйган менә безнең җегетләр биюе бар, беләсезме? Без аны менә ничек әйтәм? Мин тырышып карадым җегетләр биюен куярга. Бәлки хатын-кыз буларак минем кызлар биюләре бик матур чыга. Менә ирләр ул хәзер минем яшьләрем тырыша, чыгаралар, эшлиләр. Ничектер күтәрәбез ирләрнең биюен. Менә элек хәзер дә бу көндә менә эталон дип әйтәм, эталон күренеш, менә ул Калимуллинның биюе. Шулай да без менә Әсхәт дидем, Әхмәт Калимуллин. Әхмәт Калимуллин. Яхшы. Аның биюе менә мин әйтәм, таныш җегетләр бию, әпипә. Аны бөтенесе беләләр. Кыз белән бабай бие. Шундый. Безнең үз тарихта без аны инде алтын фонд дип җиртәбез. Әлбәттә, Гай Тагиров шул ук Сарман күренешен куйды. Сарманский хоровод дип без аны әйтәбез, биюне. Әзрәк ял итәләр дә биюләр, без аны тагын кабатлап күтәрәбез, тагын күтәрәбез ул биюләрне. Әлбәттә, алар безнең тарихыбыз. Алар безнең алтын фонд дип җиртәбез, без аларны бик яратабыз. Елдан ел
тагын да актарып чыгарабыз, нәрсә булды безнең анда 80 ел элек. Безгә ул ничектер, туры килә, без табабыз. Аларны бик саклыйбыз. Шулай да менә татар биюендә күпме элемент, күпме хәрәкәт бар дип әйтә алабыз. Һәм алар ничек сакландылар микән? Менә сез әйтегез, китап итеп бастырып чыгарган музыка сәнгатендә аңлашыла, көйләрне нотага салып әле гасырдан гасырга җиткереп була име. Бию хәрәкәтләре аларны ясап бардылар микән? Әллә ниндидер осталардан шул күреп алып, алар китапка төшерелдеме? Менә шулайдыр, мин ансын менә үкенешкә, без ансын Хаҗиевтан прям турдан-туры сырга бетермәдек. Ул вакытта мин Мәскәүдә дә укыйдырым, эшлидерим дә, менә ничектер актык елларны без күрдек, без аны бик тәрбияләдек. Хаҗиевчны без киләдек алар иләр, иен җиштырырга, матур итеп бик күп әһәмият бирәдек аңар. Булай, ничектер менә башка җитмәгән, шуны утырып сөйләшергә. Ул утырып менә шулай муенына такта язып куядыр иде, язып утырадыр. Менә актык көннәренә шай бик язды инде ул. Менә бик яратты аны. Менә минем андый сәләтем юк. Яза алмыйм, миңа әйтәләр. Айлан качан инде биюләреңне язып чыгарасың? Ул вакытта безнең бар иде, бар ул ничек дип әйтәм, система дип әйтәм, бар ул биюләрне язып була. Менә Хаҗиев шундый уста иде. Ул менә аларны язып чыгарды үзенең нинди булса, без этюд дибез инде, ул тегез тулайым биюдә түгел, шул бию хәрәкәтләрен бергә катнаштырып, аларны шул бер композицияга куеп, шулай эшлидер. Biraz Sovetlar Союзы чорына кайтыйк, гастрольләр чорына. Мәсәлән, СССРда иҗат коллективларының чит илләргә гастрольләре ул һәр вакытта зур вакыйга булды. Шулай бит. Менә чит илләргә чыгар алдыннан сез нинди процедураларны үтә идегез һәм чит илләргә чыкканда дип әйтик, ниндер анда тикшерү органнары тарафыннан сезне озатып баручылар бар иде, бердән безне бар идеме ул? Хәзер без кинолардан гына карап беләбез, шуннан да бар идеме ул? Аны дөрес күрсәтә кинода. Бар иде, безне һәрберебезне, кем әтиең, кем әниең, кайда туган, кем белән элемтәдә, ансы барсы да бар иде. Политика дигән әйбер, менә кая кем президент, кай илнең президенты, кая барасыз, нинди анда гырф-гадәтләр, ничек ансы барсы бар иде. Безнең белән җырлыйлар иде. Юк, алар безгә бик ярдәм итәләр иде. Ягъни ул иҗатта чагыш тапмады, иҗатка комачау итмәде. Юк. Алар безгә чит илгә чыкканда бик күп итеп ярдәм итәләр. Алар без бит биючеләр. Аларның икенче иде эшләре, алар менә безне әзрәк саклап, каядыр ул Африкага чыгып киттек, анда бер кая чыгарга ярамыйдыр. Без менә төркем белән генә җырлыйдык, автобусларга утыртып концерт площадкасына кайтып. Хәзер Совет вакытын, Совет Союз вакытларын искә төшерсәк, ул бик үкенечле нәрсә, ничек әйтим иде, юк, ностальгия дигән нәрсә. Бәлки сагыну, менә дөрес әйттем. Сагыну, демәк, менә минем карта бар, анда бөтен карта кып-кызыл, анда без файда булдык. Хәзер бит инде бер кая бара алмыйбыз. Менә бу елларны особенно. Менә безнең Татарстан Республикасының дип әйтик, мөстәкыйль республика буларак чит ил аренасында танылуы, чыгуы әле ул шушы соңгы 30 ел эчендә бик көчле булды, шулай бит. Менә Советлар Союзы чорында сез гастрольләрдә йөргәндә Татарстан дигән сүз, татар дигән исем, ул ни дәрәҗәдә аны тамашачы белә иде, әллә инде сезгә ниндидер бер экзотик милләт буларак карадылармы? Әле бик дөрес әйттегез. Чехословакиядә концертта режиссер алып бара эшне, ул әйтә, кая монда татарлар дип, без торабыз, минем җегетләр матур торалар дип атаса. Кая монда татарлар, кая монда? Без ничек инде сез? Сез бит инде мыйыклы булырга тиеш, аннан кылыч булырга тиеш. Без абсолютно цивилизованный, европейский төстә торабыз янында. Менә Казахстан, Татарстан дип бутыйлар иде кайсы вакытта. Казахстан, Татарстан дип. Ул хәзердә бар, Казахстан белән бутау бар. Менә бутыйлар. Без әйтәбез, юк, без Татарстан, без Казан.
Менә чит илләр турында, гастрольләр турында бүгенге көндә әйтеп киттегез инде, сез бераз катлаулырак безнең сәяси вакыйга белән. Шулай да ансамбльнең бүгенге көндә чит ил гастрольләре дигәндә без хәзер кайсы илләрне күз уңында тота алабыз һәм мөмкинлекләр? Араб илләрне, Саудовская Аравия, Эмираты. Ну, инде Төркиядән без чыкканыбыз юк. Ну, хәзер әзрәк бераз актык вакытларда әзрәк тынычлап, үз эшебез эшләп ятабыз. Төркиянең дә без бик күп эшләдек. Үзебезнең эшебез бик күп. Бер дә ничек әйтим инде, кайгырмыйбыз, без чит илгә чыкмыйбыз дип, ну, әлбәттә инде чит илгә чыгып үз дәрәҗәңне күрсәтеп, үз иҗатыңны күрсәтергә ул бик зур дәрәҗә. Инде хәзер бу елларда бүген әле булганы белән канәгатьләнергә туры килә. Үзегез беләсез, нинди хәлләр без Аллага шөкер үз эшебезне алып барабыз. Ансамбльнең айрым солистлары дип әйтегәйме, халыкара конкурсларда катнашу. Менә ул элек бар иде һәм ни дәрәҗәдә ул мөмкинлек бирелде артистларга халыкара конкурсларда катнашу. Бәлки элек андый конкурсларда күп түгел иде. Дигәз иде. Хәзер конкурслар бик күп. Аллага шөкер бөтенесе бию группасыннан, оркестрдан, хордан солистлар, айрым солистлар, аларга мөмкинлек бирәбез, алар чыгалар конкурсларга, үзенең сәләтләрен күрсәтәләр, үзләренең иҗатларын күрсәтәләр. Шул хәзер бик матур Мәхмүд Исембаевның конкурсы бар Грозныйда, Мәскәүдә конкурслар бар, Санкт-Петербургта балалар җырлыйлар. Сезнең балетмейстер буларак беренче куйган композициягыз дип әйтик инде, эшегез, биюгез Казан кызлары ялгышмасам, әйеме? Бу инде ансамбльгә эшләргә килгәннән, инде менә шушы Казан кызларының сәхнәгә менүенә 50 елдан артык вакыт үтеп киткән. Сезнең менә мин балетмейстер буларак 47 иде. Күтәрмик. Күтәрмикме? 47. Яра 47. 50 елга якын. Нинди хисләр калдырды, нинди истәлекләр калдырды менә сезнең беренче эшегез? Без эшәү идек, Валя Лепетюк, Борис Черков, аларда ансамбльдән чыктылар. Менә ничек мин алар артыннан үрелдем. Ничектер менә шулай булды инде. Шундый сталыкта дип әйтмим инде. Шундый ничек алар артында үрелдем. Үҗәтлек белән. Ие. Үрелдем дә, Аллага шөкер, үтә алдым. Менә без эшәү Татарстаннан анда укыдык. Димәк ки, менә безнең укуыбызны Мәдәният министрлыгы бик саклады, безгә әзрәк ярдәм иттеләр. Безнең ул вакытта пенсиялар, пенсия димин? Стипендия. Стипендия бик кичкенә иде. Безгә ярдәм иттеләр, безнең укуыбызны бик санадылар, бик карадылар. Ялар безне 70-нче елда зур экспедиция ясап, Татарстанның теге ягына җибәрделәр, Камның анда Алексеевский район, анда Тәтеши, Тетюши, и шул Спасский район иде. Менә бу минем истәлегемдә, беләм инде ничек истәлегемдә оныткан юк аны. Алексеевский районда, хәзер әйтәм, анда Олы Тигәнә дигән авыл бар. Менә шул авылда без килеп төштек инде, безнең менә Мәскәү нәйләре студентлары дип инде безгә шулай. Анда операторыбыз бар иде, шул тасма язырга бар иде, магнитофоныбызда тасмага язырга. Полный экспедиция диye. Инде беләсең дә анда бөтен авыл үргә килеп, безгә клубка төшәләр, әбиләр матур итеп шәлләр киеп. Үз сәнгатьләрен күрсәтәләр. Ну, безнең теге ифәк шәл инде ул, минем әнидә дә бар иде ул шәл. Ифәк килеп, үзләренең кубызлары белән уйнап, шунда матур гына, тыйнак кына безгә биеп күрсәтәләр. Менә без шулай биедек дип. Ничектер аны әйтәләр бит инде, что татар бию андый теге бик дәртле түгел иде, шундый тыйнак кына дип. Ну, хәзер без дәртле инде, Аллага шөкер. Нишләп без эзлибез, ул Себер татарлары искиткеч дәртле биеләр. Шул ук Урал татарлары да без шактый булабыз. Шул ук Свердловский областьта да, безнең анда дуслар да күп. Ритм аерыла инде барбер. Бар, аерыла, ансы да бар. Шуңа күрә менә ничек әйтмә, шул минем истә калды. Янанар әниемнең шул шәл иде. Кыз кайткачтан, Аллага шөкер, Рәшит Мустафинның бик матур кие бар иде.
Менә үзе чыкты да куйды. Үзеннән үзе килеп чыкты. Үзеннән килеп чыкты. Менә нишләп белән. Әни бу бию мин сиңа багышлыйм дип мин әнигә шулай мактанадыр. Инде бүгенге көнгә ялгышмасам сезнең тарафтан сәхнәгә 100дән артык композиция бию куелган. Һәм аларның бит инде күбесе барыбер безнең халкыбызның фольклорына, тарихына, аның гореф-гадәтләренә таяна шулай бит. Менә елдан ел менә яңа күренешләрне кую сәхнәгә ул катлаулана барамы? Менә шимал җитәме? Минем хәзер яшьләр куя. Мин бит инде аларны үстердем, укыттым. Аллаһка шөкер. Аларга бармы шимал эшләргә? Бар. Нәрсәләргә ихтыяҗ? Айрат туй дигән зур күренешне ясады Хәметов безнең художество җитәкчебез. Әлбәттә, яшьләр бик сәләтле куялар, эшлиләр. Яңны темаларын табып торалар сәхнәгә. Табабыз, эзлибез бергә. Бергә эзлибез. Нияз Рафисович Хармейстер менә хәзер ул бик зур программа әзерли. Ну, бергә әзерлибез инде. Аның инициативасы без шунда кушылып, аның белән бергә ясыйбыз, Алла берсә. Ну, әлбәттә, Казан артыннан ерак китмибез. Бар, ерак та китәбез. Шул ук Оренбург татарлары, Сибир татарлары дигәндәй, Астрахан татарлары. Алар бөтенсе бездә җыелган. Ул биюләр бездә бар. Ялгышмасам, менә сәхнәгә кайбер программаларны куяр өчен Җырхан бию ансамбле Мәскәүдән дә балетмейстерлар һәм режиссерлар чакыра булса кирәк. Әллә андый тәҗрибә юкмы? Юк, бар. Ансын бик ул андый тәҗрибә бармы? Бер айлы гына эшли алмый бит анда. Ул бит бик зур теге күрше тавыгы күркә булып күренгән өчен генәме? Әллә инде алар ниндидер яңалык алып киләләр? Юк, ниндидер яңалык. Ничек инде мин менә Сибир татарларын теге бик каты өйрәнмәгән әле. Хәзер өйрәнәм. Әзрәк фольклор да җыябыз. Ансы бар. Менә ничек мин Астрахан татарларын мин аларын белмим. Кырым татарларын мин аларын белмим. Аларның үзенчәлекләре бар. Шуңа күрә без биюләр куйганда аларны чакырабыз. Аларның балетмейстерларны, куючыларны кем төптән белә ул биюләрне, ул халык биюләрен, безгә ул бик кирәк. Шулай ук Башкортстаннан да чакырабыз куючыларны. Ягъни сез Россия буенча төрле иҗат коллективлары белән ниндидер менә шундый иҗади бергәлектә. Бик дус алар белән. Бик дус. Менә монда күрше коллективлар белән Удмуртлар, Марилар, Чувашлар, без ну, ничек әйтәм инде, бер эшне эшлибез. Үзебезнең халкыбызның иҗатын, үзебезнең халкыбызның гореф-гадәтләрен күтәрәбез. Әлбәттә, без алар белән бик дус, бергә элемтәдә менә мин күп еллар инде шул ук Идел буе коллективларын җыеп, шунда ук балетмейстерларга әйттем, шуларга Марины куйдылар, Чувашны куйдылар. Мин дә аны куя алам. Ну, ләкин кеше бит үзе эшләгән, үзе белән халыкны. Ул старак куя. Шуңа күрә biz аны практикага кертәбез. Менә русларның данлыклы Березка бию коллективын, аның инде белмәгән тамашачы бик сирәктер дип әйтәм. Инде аның турында нәфис фильм да төшерелде, үзәк каналдан күрсәтелде, бер генә дә түгелдер, сезнең караганыгыз бардыр инде ул фильмны. Менә әлеге фильмдагы вакыйгалар, андагы дөнья, бию дөньясы сезнеңчә ни дәрәҗәдә дөрес яктыртылган? Бик якты, ул уникальный коллектив, уникальный, димәк ки, андый бию хәрәкәтен бер кешедә дә юк ул. Ул теге Кавказда да юк ул андый. Кавказда икенче төрле. Берәү шул Надежданы тауып, шул хәрәкәтне, шул әйтәбез инде, шул җирүне. Менә шул йөрү, ул теге күзне камаштырылып менә шундый. Бу просто аның берәр сере бармы, юкмы, Райла ханым, менә шул ул йөрүнең? Ул үзе тауып калган. Каяндыр бәлки күргәндер ул, ничек кемдер бии анда. Мин аны үзем 1-2 ел, ялгышам, 2 ай ярым без анда үземнең партнер белән, Мустафа белән без хәзрәттәм, минем шундый бәхетле чагы булды. Без анда катнаштык, теге революцияга 60 ел булганда, күпме була ул? 77-нче елмы? Шулайдыр, менә шул 77-нче елда безне 2 кешене чакырып, без анда бер бик зур композицияда, анда Россия композициясын ясыйдыр, Моисеев СССР композициясын ясыйдыр. Беренче рәттә Брежнев утырадыр, без шундый чыгышларда да булдык. Ягъни сез әлеге ансамбльдә сезгә биергә туры килде, Березкада.
Ну, ул бик зур, ничек дип әйтәм инде. Алай дип әйтү зур була дисез. Алай ук әйтү зур була. Әлбәттә, 2,5 шунда бийдек, классларда басып тордык, бийдек. Ул безне бит биегә керттеләр. И шул биюдән біз үзебезнең чыгып, үзебезнең татар айрым бер композициясын күрсәтеп. Бик зур түгел бер композициясын күрсәтеп, һәр шул СССР, удмуртлар, марилар, чувашлар, шул башкортлар, бөтенесе бер кешеме, 2 кешеме шулай үзенең хәрәкәтләр. Милләтләр шул бик зур композиция иде. Әйтәм, аны менә шул революцияга багыш 60 революцияга багышланган зур концерт иде Кремльдә. Менә шунда без катнаштык. Мен Березка белән бик зур элемтәдә иде. Ну, ансын бөтенсен әйтер бөтенмим, аны бөтенсен беләсез. Березка мине чакырды эшләргә. Миңа 30 яшь иде инде. Сезне чакырдылар. Әйе. Нишин риза булмадыгыз? Да, мин уже кияүдә идем. Мин уже ансамбльнең баш балетмейстеры идем. Юк, мин риза бирдем. Мин риза бирдем. Ризалык бирдегез башта. Мин әйе. Миңа 2 бию бирде ул. Эшләргә, менә бу 2 биюне эшлә, мин анда алырак артистлардан ул биюләрне алып, минем иптәшем мине репетициялар ясап, ул бик кеше айрым бию, сольный дибез инде. Айрым биюләр иде. Без как раз киттек Африкага 2 айга. Кайтуга ул уже бик авыру иде. Надежданы. Менә уже. Лайта хәзер мин тирләм киләсең инде, анда әйтәләр инде, все, аның көннәре бетә дип инде име. Миңа сорадылар, шул аның ничек әйтәм инде, кем аның иң якын кешесе, аның заместителе Мира Кольцова, Райля каласың, мен әйтәм, юк, үземнең илемә кайтам, ансамбльгә кайтам. Димәк ки миңа бик ничек иде, бик мин шул зур дәрәҗәгә ул хатын белән эшлисем килгән иде. Надежданы күреп ничек эшли ул. Ничек шундый зур дәрәҗәгә күтәрде коллективын. Миңа шул бик кызык иде. Аблай барып биергә мин ризалык бирмәдем. Ансамбльгә кайтып киттем. Ул вакытта мин үзем Мәскәү кешесе идем. Bir 30 yıllap. Ben de 1 minutkadan ансамблемni tashlamаdım. Мен хәзер сезгә бөтен историямны сөйләп бирәм. Без шуның өчен очраштык та инде Райла ханым. Яра, рәхмәт. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле форматында эшләүче республикада әле башка коллективларда юк түгел бит. Шулай бит. Менә мәсәлән Актанышта Агыйдел ансамбле бар. Ну, субханалла, мен бик шат. Ул шулай ук Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле исемен йөртә. Казанда Казан бию ансамбле берникадәр охшаш инде, әйме. Хәзер безнең Нижнекамскида да бар, Нардуган ансамбле аларда профессиональ дәрәҗәдә эшлиләр. Менә бу коллективлар алар ди дәрәҗәдә дип әйтик инде, сез эшләгән ансамбльгә алар конкурентмы, юкмы? Иҗади яктан караганда. Бу андый сорау бирергә белмим, мин аңар ничек әйтим, ансамбльгә менә 2 елдан 90 була. Ничек инде без кем беләндер конкурировать итик? Аңлашылды. Юк инде. Андый формат бездә юк. Әлбәттә, мин бик шат шул Актанышка да искиткеч ансамбль хәзер үзләренең ничектер үз якларын эзләп, шул юнәлешләрне табалар, эзлиләр, матур җырлар чыганда. Мин аларны карыйм чат. Инде Казан ансамбле аның төп бурычы ул бию коллективы. Анда бердә Нижнекамскида Нардуган, анда да бию коллективы. То есть ничектер халыкта шулай нитәләр, безне кем беләндер куймакчы булалар. Юк, ансы үлчәү тәлинкәсе. Юк, үлчәүгә куерлык түгел без. Без Аллага шөкер. Үзебезчә, безнең тарихыбыз бик зур, үзебезнең репертуарыбыз бик бай. Безнең кебек бай кешеләр юк. Безнең кебек бай ансамбль юк. Безнең любой материалга, любой дискретиминде вакыйгага безнең программабыз бар. Татарстан җыр һәм дәүләт бию ансамбленең үз сәхнәсе, үз залы, үз бинасы булырга тиеш дип саныйсызмы? Мәсәлән, Созвездие йолдызлык фестиваленең
үз сәхнә, үз бинасы бар бүгенге көндә. Менә сез миңа бик катлагылы сорау бирәсез. Димәк ки, әлбәттә сәхнә булса, безнең инде нишләп әйтим инде, ансамбль икенче төрле формага керергә тиеш. Димәк ки, бездә фольклор үзәге булып торырга тиеш. Шул ук хор, солистлар үзәге. Аннан ары без сәхнәне тота алабыз. Димәк ки, андый безгә мөмкинлек бирәме хезмәт, хөкүмәт? Бирәме андый мөмкинлек безгә? Бирсә, без алабыз сәхнә. Һәр көнне без концерт бирә алмыйбыз. Ул ансы, аңлашыла. Мөмкин түгел. Мөмкин түгел, юк, без бирәбез. Biz бирәбез, концертларыбыз бик күп, программаларыбыз искиткеч күп. Әйтәм ич, менә, ансын әле без хәзер уйлыйбыз. Уйлыйсыз. Аны мин генә әйтә алмыйм. Үзебезнең художественный советыбыз бар. Без җыелышабыз, уйлашабыз, ничек, нәрсә. Әле менә бүгенге көндә бездә бик каты ремонт бара. Biz аны көтәбез, кайчан бетерәләр. Кайчан бетерәләр, әзрәк катлаулы безнең эшләребез бу арада. Барыбер без эшлибез мәктәпләрдә, районларда, авылларда. Менә кичә генә Зәй шәһәрендә эшләп кайттык ансамбль. Менә авыллар дигәннән Райла ханым, ансамбль сезнең бит инде ул зур коллектив. Ул бит инде сан ягыннан да зур. Кичкенә авыл сәхнәләрендә концерт кую ул ни дәрәҗәдә катлаулы һәм сез бүтән сәхнәләрне дә үз итә алмый торгансыздыр бу очракта. Беләсезме, кайсы вакытта әзрәк коллективны бүлеп җибәрәбез, но бик сирәк. Менә кичкенә генә авыл чакырса, анда бер 5-6 пар җибәрәм дигәндә. Безнең бит тулайым менә 12 пар, булай кирәк вакытта 14 тә ясыйбыз. Инде безнең бурычыбыз ансамбльне тулайым күрсәтергә. Аны бүлмәскә, аннан ары ансамбль булмый. Без аны бүлеп, итеп, әллә кайларга җибәреп, юк, без мәктәптә дә менә тулы ансамбль белән эшлибез. Оркестр, бию төркеме, хор төркеме. Ни дәрәҗәдә безнең мәсәлән шул Татарстан тамашачылары район үзәкләрендә мәсәлән сезнең чыгышлар ул еш буламы менә тулы состав белән? Еш, менә әле без чыктык да, без бинабызга керә дә алмыйбыз. Рәхмәт, Әкият театры безне вакытлыча үзенең канат астына алды. Алдылар, үзләренә рәхмәт аларга бик зур. Әлбәттә, безнең әйтсәм һәр көнне берәр түгел, икешәр дә концерт була. Тулы состав белән. Райла ханым, менә сез гомер буе сәнгатьтә, мәдәнияттә кайнаган кеше, сезнең элекке үткән белән бүгенгене чагыштырырга тәҗрибәгез бар. Әйтегез әле, менә сәнгать юнәлешендә дип әйтик, шушы бию, җыр, хор юнәлеше, ансамбльләр юнәлешендә безнең иҗатыбыз республикада ул нинди югарылыкта, ул үсешкә барамы? Әллә инде безнең югалтуларыбызда бармы менә бу сәнгать юнәлешендә? Бардыр, ник булмасын. Без тырышабыз үсешкә барырга. Димәк, ансамбль белән. Бар шундый моментлар, хәзер инде менә стилизация диләр. Әзрәк заманча күрсәтегез биюне дип. Андый моментлар да бар. Әзрәк эстрада кебек нәрсәгә дә кирип китәбез, но безнең теге хәзер бит эстрада кем тели шуңа керә. Анда ничек ул киенгән, ничек ул җырлый, бер кеше дә тикшерми, бер кеше. Абсолютно. Теләсә нишлиләр, теләсә үзен ничек күрсәтә ала шулай. Минемчә ул дөрес түгел. Минемчә ул дөрес түгел. Ул ничек дип әйтәм инде, үзебезнең халкыбызның, үзебезнең йөзебез, үзебезнең халыкның дәрәҗәсен төшерә. Абитан да теләсә нәрсә җырлыйлар. Теләсә ничек киенәләр. Менә ансын әйтәсем килә. Ул бик зур проблема. Ансамбль ул йөзек кашы. Үзегез әйттегез. Без дә әйтәбез. Без айрым. Ягъни эталон. Юк, да. Без эшләп карадык. Безнең нишләп эшләмәскә балалар телиләр, телиләр дип әйтмим инде, үзебез теләдек. Без бит 2 акт белән балет та чыгардык. Ягъни экспериментлар ясыйбыз. 2 акт балет чыгардык. Улда үсешкә бара. Димәк ки, безнең артистлар шул әпипә генә беймиләр. Төрле юнәлешкә кулланалар. Әлбәттә, бу ансамбльгә бик кызык әйбер. Балалар аны алалар.
артистлар аны алалар, эшлиләр. Ну, минем дә берничә бию бар. Хәзер менә шул заманча дип әйтим мен инде. Бер мин халык ничек әйтим инде, халык образын калдырам биюдә. Бер мен халыкчаны ясыйм аны. Ничек булса да, ну, ул әзрәк аерылып тора. Безнең теге классика биюләрдән. Бераз аерылып тора. Ансы мөмкин. Минемчә мөмкин. Бер ул ничектер яшьләр хәтта безнең шундый ничек әйтим бурычы яшьләргә дә күрсәтергә матурлык. Татар биюнең матурлыгы, татар җырының искиткече. Хәзер бит ул эстрадада мыңда бөтен нәрсә бетте, анда ул күренми. Без Аллага шөкер, аны саклыйбыз. Ул безнең бар, булачак та, ул безнең бурычыбыз, төп бурычыбыз ансамбльнең. Җыр һәм бию ансамбле Татарстанның. Менә иҗат торышы дигәндә Bizim республика масштабында Татарстанның мәдәни башкаласы дигән конкурс үткәрелә. Районның үзешчән коллективлары Казанга килеп, үзләренең чыгышлары белән жюри алдында имтихан тоталар дип әйтик. Әйеме, ялгышмасам, сез анда жюри составында аларның чыгышларына булдыр үткән булдыгыз, бәя бирдегез. Менә район авыл җирлекләрендәге иҗатның торышы ни дәрәҗәдә үзешчән ясылыкта караганда нинди мирас белән килә алар Казанга, аларда үсеш бармы шулай ук? Бар, ләкин мин кайгыртам, матур киене алмыйбыз, беләсезме? Шул кадәрле эзләнү, матур җырлар бар, матур биюләр бар. Ну кием без киене алмыйбыз. Кием аксый. Татар халык күренеше, аның зур дәрәҗәсен күрсәтә алмыйлар. Авылларда күбрәк. Мин инде аның белән күпме мөмкинлегем бар, күрсәтәм, эшлим. Бит бездә рәсемләр күп. Бездә фәнни академия бар. Нишләп менә алар карамыйлар? Ничек без киенгәнбез? Бәлки ул матди якка кайтып каладыр, бәлки акчасызлык, белмим әле. Юк, беләсезме? Гади гына тегеп була, ну бик матур киенергә була. Кирәкми бик кыйммәт. Кыйммәтле материаллар түгел. Аны юк, ничек дип әйтим инде. Төп фасоны да юк. Аны тырышмыйлар да. Әйдә шулай гына киенәбез дә, чыктык та сәхнәгә, особенно авылларда. Әле менә мин күрдем, ул конкурс фестиваль, ул ярты ел үтте буга, күбрәк тә. Ну, бөтен районлар бик матур чыгыш ясадылар. Бик матур. Искиткеч 44 регион безнең. Шулай. Алар бөтенсе менә ни әйтмешли, бөтен кешеләрен биреп, менә Казанга килеп, шундый матур отчетлар бирделәр. Искиткеч, анда бит тарихта, анда үзешчән сәнгатьтә, анда гореф-гадәтләр, анда бар нәрсә, ашау ризыклары да бар нәрсә бар иде. Район нәрсә күрсәтәсе килде. Хәзерге фермерлар эшләре дә бик матур, менә бик күренделәр. Әзрәк мин менә барсында карадым да, тагын бер кат керәм, әйтәм. Юк, киемнәр юк безнең. Киемне матур менә ничек дип әйтәйин, халыкны шул кадәрле матурлыкта күрсәтергә. Юкка гына әйтмиләрдер инде, киемгә карап каршы алалар. Бик дөрес ул. Менә кием, ничек без киенгән, ничек башларыбызны, башка нинди калфак киябезме, ничек күрсәтәбез үзебезнең йөзебезне. Ул бит кирәк. Менә булай итеп иеп куялар. Нәрсә игәнләр, белмиләр үзләре дә. Тагын бер зур проект менә сезнең тарафтан алып барыла дип әйтергә кирәк. Сезнең катнашыгыз бар. Ул да булса республика күләм үткәрелүче Созвездие йолдызлык фестивале. Һәм сез районнардан кайтып кырмыйсыз диярлек. Менә шушы күбрәк инде монда яшүсмерләр, балалар конкурсы, сез аларга үзегезнең тәҗрибәгезне бирәсез, аларга репетициялар үткәрәсез. Бу фестивальнең әһәмияте нәрсәдә һәм менә сезгә ничек ышанып тапшырганнар, сез ничек уйлыйсыз? Ну, аны мин генә түгел, мин инде үземнең теге специальность буенча, балетмейстер буенча, без аны башладык 2000 елда. Аны ничек әйтим инде, менә бер төркем җегетләр җыелып,
шул программаны аны Казанда күрсәтәләр иде. Ул созвездие гына дип аталадыр ул программа. Ничектер 99 ел алар мине чакырдылар, Раилә булыш әле әзрәк ясарга дип. Мин аларга катнаштым. Беренче рәттә Минтимер Шәрипович утырды. Булайтыр борылып карады да, сез нәрсә Казан белән генә районларга чыгыгыз. Менә ансын мин дөрестән әйтәм, сездән сүзгә. Все, ул Дмитрий Александрович Туманов. Ягъни шуннан инде ул республика масштабында. Аның командасы, анда команда бик зур 4-5 кеше инде. Шул яшьләр комитетыннан бар иде. И алар менә шулай мине чакырдылар. Рәхмәт, ансамбль мине җибәрә шундый эшләргә. Ул бердә-бер миңа ниндидер опыт дип әйтимме? Мин барыбер районларга барып үземә ниндидер алам. Сез бит бар шәкертләрдә, укучыларда шулай бит талантларны. Бар иде районлар, мен сезгә турыдан әйтәм, бар бер җырчы җырлыйдыр, бер кеше дә биемидер. Әтнәдә чык килдек үткәрергә, 6 кыз чыгып бийде, бер нәрсә юк иде. Әтнә гран-при алды бер 5-6 елдан. Беләсезме? Менә шундый үсеш. Тәргиш бирә. Хәзер менә әле генә мин 11 районга барып кайттым. Димәк ки, менә шул конкурска, шул фестивальгә әзерләргә ярдәм итәбез. Анда мин генә түгел, анда Зилә ханым Сынгатуллина безнең белән җыри. Шул ук эфирдан Дмитрий Пивоваров, шундый кешеләр, әлбәттә, үзе Туманов җирендә Дмитрий Александрович, ул тик тратыран кеше түгел ул. Аның төрле яклары бар. Менә шул кадәрле бирелеп эшли бу эшкә. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, бу бик менә шул үткән елны карадым, бөтен ниләрне, бөтенесе менә шул созвездие йолдызлык балаларның репертуары бөтен районда шул. Ул үсеш түгелмени? Ул менә ничек селкеттек без аны. Шул кадәрле матур коллективлар бар районларда. Берәү түгел хәзер, 3-4. Менә 3нче көнгә балык бистәгә бардык. 3 коллектив. Ал 3 коллектив әле икешәр ни чыгаралар, икешәр төркем, имеш 4 бию белән чыгалар конкурска. Бер генә коллектив. Бар безнең 5-6 биюләр белән чыгалар коллективлар. Казанны әйтмим инде, Казанда бик зур дәрәҗәле коллективлар бар. Ә менә районлар бик үсте. Бик үсте, шул кадәрле тырышалар. Әлбәттә, аны районлардан сорагыз, менә безнең нинди ярдәмебез бар анда дип. Үзегезнең бүгенге көндә менә сикереп менеп сәхнәгә биисе килгән чакларыгыз буламы? Кайсы вакытта матур уйнап җибәрсә гармон, рәхәтләнеп биеп җибәрәм. Но сораганда биймим. Сораган бер айлә бийинде. Юк. Күңел ачылганда. Күңел килгәндә генә. Шунда гына биеп китәм. Әле 60 яшьтә мин сәхнәгә чыгып биедем. Димәк ки, әби ролен гына. Зур рәхмәт сезгә, Раилә ханым, менә шундый эчтәлекле җылы әңгәмәгез өчен. Гомумән биеп һәм биетеп яшәргә язсын сезгә. Яшьләребезне, сезнең укучыларыгызның, сезнең ансамбльнең иҗат җимешләрен күреп, безгә тамашачыларга хозурланырга, рухи ләззәт алырга язсын. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә бик зур рәхмәт чакырган өчен.